Исәнмесез, эфирда яңалыклар чыгарылышы, студияда Лилия Гатина, Алғатоба койбір темалар турында. Шолда яшаучылар үшін көп функциялы үзәк белгечләрнең күчмә кабул итү хезмәтеннән файдалану мөмкинлеге барлыкка килде. Әлеге хезмәт белән ничек һәм кем файдалана алачак? Дизайн агач, бетон һәм эпоксид сумала белән эшләү күнекмәләренә бушлай өйрәнеп булачак. Шәһәрдәшебез авыр тормыш хәлендә калган кешеләр өчен остаханәләр ачты. Запаслар тупланды. Автомобиль юллары предприятиесе кышкы һава торышына әзер. Соңғы тәулектә Татарстанда яшәүче 45 кешедә COVID-19 диагнозы расланды. Чаллыда узган тәулектә коронавирусның тагын 4 яңа очрагы теркәлде. Шулай итеп, 26 октябрьгә Татарстан буенча коронавирус белән авыруның барлыгы 8190 очрагы билгеле. Аларның 6941 терелгән, 15-е узган тәулектә. Җәмәгать транспортында йөрү бәясе арта. Билгеле булганча, Республиканың дәүләт комитеты карары буенча Татарстанның 3 шәһәрендә пассажирлар йөртү хезмәтенең бәясе күтәрелә. Пассажирлар хәрәкәтенә кагылышлы тагын яңалыклар бар. Шәһәргә уртача сыйдырышлы яңа автобуслар кайтарылды. Бер автобус 72 пассажирга исәпләнгән. Онда уңайлы мөхит һәм коляскалы аналар өчен шартлар тудырылган. Салонда кондиционер, а шофер өчен автомат тапшырулар тартмасы көйләнгән. Предоплату мы делали, чтобы все 20 машин, которые в Смоленске стоят, чтобы их забронировали. Но так как нам банк отказал, в связи с тем, что мы эти деньги, которые мы вложили как бы в бронь, забрали вот эту машину. Сейчас думаем, куда его запустить. Она на учете уже, как бы на пассажирских перевозках, все документы готовы. Как решим, на какой проспект, сразу его запустим. Якын арада маршрутка уртача сыйдырышлы 2 яңа автобус чыгачак. Аларның берсе Белоруссия, ә берсе Кытайда җитештерелгән. Автомобиль юллары предприятиесе директоры вазифаларын башкаручы Марат Анисимов алдагы көннәрдә кирәк кадәрле ягулык запасы һәм бозлавыкка каршы материаллар әзерләнде дип хәбәр итте. Бозлавыкка каршы көрәш өчен 10 000 тонна елга акымы һәм 2,5 тонна техник тоз сатып алынган. Юлларны һәм магистраль тротуарларны чисталыкта тоту өчен 182 берәмлек техника исәпләнә. Предприятие директоры вазифаларын башкаручы Марат Анисимов фикеренчә, кар чистарту һәм аны чыгару өчен махсус техника җитәрлек. Чаллыда яшәүчеләр өчен күп функцияле үзәк белгечләренең күчмә кабул итү хезмәтеннән файдалану мөмкинлегенә барлыкка килде. Элегрәк документларны рәсмиләштерү өчен теләсә кайсы уңайлы урынга күп функцияле үзәк белгечен казанлылар гына чакыра ала иде. Хәзер шәһәрлеләр күчмә кабул итү хезмәтеннән ничек файдалана алачак, тулырак калдагы материалда. Хәзер өйдән чыкмыйча да кадастр учетына хокукларны теркәүгә, СНИЛС рәсмиләштерүгә, документлар тапшырырга, әзер Россия һәм чит ил паспортларын, машина йөртү таныклыгын алырга мөмкин. Күчмә ярдәм күрсәтү исемлегендә барлык 69 хезмәт исәпләнә. Белгечне чакырту түләүле, тик шул ук вакытта ташламалы категория гражданнар өчен хезмәт бушлай күрсәтелә. Выезжаем на дом или куда удобно заявителям по месту назначения и оказываем государственные муниципальные услуги. Бесплатная категория льготников входят, получается, граждане, многодетные семьи, имеющие детей с ограниченной возможностью первой-второй категории, также ветераны Великой Отечественной войны. Чакыруны башкару өчен 8-843-222-06-20 яки 49-20-34 телефон номеры буенча кол үзәккә шалтыратырга кирәк. Шул күчмә хезмәт күрсәтү турында килешүне шәһәрнең теләсә кайсы офисында да төзергә була. Күчмә кабул итүләрдән тыш учреждениеларның үзләрендә дә гражданнарны кабул итү эше дәвам итә. Тик барлык профилактика чаралары үтәлергә тиеш. Рекомендуем жителям нашего города обращаться в многофункциональный центр по предварительной записи. Записаться также можно через сайт государственных услуг. Также при посещении многофункционального центра мы не забываем про средства индивидуальной защиты. То есть граждане должны находиться в масках. Это обязательное требование, а также соблюдение дистанции. 1 ноябрьдән башлап шәһәрнең барлык күп функцияле үзәкләре бердәм график буенча эшләячәк. Лилия Гатина, Сергей Вильданов, яңалыклар. Чаллыда 2 остаханә ачылырга әзер. Алар 1 миллион сумлык грант акчаларына оештырылган. Хәзер авыр тормыш хәлендә калган шәһәрдәшләр дизайн, агач, бетон һәм эпоксид сумала белән эшләү күнекмәләренә бушлай өйрәнә алачак. Басыр Ганиевның оста үсеш ноктасы Бөтен Россия яшьләр проекты конкурсында җиңү яулады.
Ұстаз үсеш ноқтасы проекті қысаларында ашылған 2 ұстаханенің бірісі метро базасында орнашқан. Беріге ауыр тұрмыш халінде қолған шолылар юрий ола. Басыр Ганиевқа бұл идея 2012 елда келген болған. Ол вақытта егіт социаль қорқыныш халде қолған балалар білен ішлей башлаған. Олар білен оралашқаш, ол нәрседе болса өзгертірге кереклігін аңлаған. Басыр Ганиевнің сөзлеріне қарағанда әлгі проект ярдәмінде балалар кереклі білім һәм күнікмелеріне ала алачак. В 2019 году мы выиграли грант в размере 1 миллион 100 тысяч рублей на реализацию мастерских для детей в социально опасном положении, трудной жизненной ситуации. И эта мастерская на базе КОП-метро одна из мастерских, которую мы открыли для таких детей. Еще одна мастерская у нас находится в приюте Асулташ. Мы там проводим еженедельные занятия по деревообработке, еще проводим занятия по кулинарному искусству. Проводим их на системной основе вместе с наставниками. И мы оборудовали эту мастерскую вот как раз таки на сумму гранта. И завтра у нас будет открытие, куда мы приглашаем жителей нашего города. Мы проводим занятия под руководством наставников, тех людей, которые обладают профессией, любят свое дело и готовы с этим делом поделиться с детьми. У нас занятия проходят как для взрослых, так и для детей. Есть форматы коворкинга, когда человек может, например, прийти поработать нашими инструментами. В таком формате тоже. Ярослав Кличенко ұстазларының бірсі мастер-класслар вақытында өзі тәжірибесі білен ортақлашачақ һәм картинаны қодақлар ердемінде тудыра тұрған стринг-арт сәнғаты білен үйретешек. Это работа вот из серии стринг-арт, то есть либо картина с гвоздями, тут натягиваются нитки между гвоздей и получается вот такая картина. В принципе, ее делать не трудно, тут уже в зависимости от рисунка, от проекта. Вот. Ну и как раз, ребят, я буду вот на ближайший мастер-класс обучать вот этому искусству. Мастер-классларда барлық тілеушілер де қатнаша ала. Толырақ мәғлүмет 8-917-871-75-13 телефоны бойынша. Лилия Гатина, Сергей Вильданов, Яңалықлар. Шәһәр халқы инде яратып өлгерелгән Белоруссия ярминкәсе КамАЗ мәдәният сарайы янында кабат палаткаларын төзде. Монда без күп сонлы тәм-тумнар, яңа пешкән ризыклар, җылы кием һәм аяк киемнәр тупланган аерым шәһәрчек күрә алабыз. Киң ассортиментта сөт продуктлары, балык, колбаса и деликатеслар һәм махсус рецепт буенча ысланган продуктлар тәкъдим ителә. И сало мягенькое, домашнее, бобруйское сало, которое принимаем от населения. Сало заводское, тоже мягенькое, солонинку. Мы привезли большой ассортимент рыбки, красной, белой. Белуга у нас есть, осетринка есть. У нас есть большой ассортимент, значит, красной. Чевыч – это самая лучшая рыбка. Бирдә иммунитетны ныгыту өчен каралган төрле чаралардан башлап иң зауыклы туннарга кадәр бар. Җылы кием һәм аяк киемнәре бүгенге ярминкәнең төп атрибутларының берсе булып тора. Длинные шубы, куртки, кардиганы, цвета разные, золото, айсберг, изумруд, с капюшонами, без капюшонов, все, что вы хотите. 1 ноябрьгә кадәр ярминкәгә килегез һәм яхшы товарлар алыгыз. Ярминкә көн сайын иртән 9-дан 17 сәгатькә кадәр эшли. Бу сезгә җиткерәсе соңгы мәгълүматыбыз иде. Мин Лилия Гатин сезнең белән сау булашам. Исән имин булыгыз. Медицинский центр Ликон Плюс. Все виды медицинских услуг. 35 врачей-специалистов. Собственная лаборатория. Физио- и процедурные кабинеты. Рентген, КТ, УЗИ. Звоните 47 58 48.